шат бәхет, зур корычтай сәламәтлек телим һәм бер шигыремне бүләк итеп киләсем килә. Ничек җитешәсез дип сорадым бер ханымнан бервакыт. Ике-өч бала, эш, йөгереш, өйдә эшлисез кайтып. Азык әзерләү, өстәл, ашату, балалар белән дәрес. Шаккатам мин сезгә, хатын-кызлар. Сез ничек җитешәсез? Юынырга иртән җитешмибез, инде чәйләр кайнаган. Ашап бетерергә җитешмибез, сез инде киенеп куйган. Шунда әйтте бу ханым миңа, сер түгел ул, әйтәм дип. Ләкин аңлый алырсың микән, безнең күңел бүтән бит. Хатын-кызлар көчен исбатлап, ир-ат кырында торса, бу каушатыр иде күпләрне, яратып донатканда. Ә көндәлеккә килгәндә, җитешерлек иттереп, Ходай безгә сөйкемлелек бүлеп биргән, җитезлек. Шуңа да без зарланмыйбыз, безнең инде ул канда. Шуның өчен һәрчак чибәр, ягымлы сезнең янда. Карлар эри, гөрләвекләр китә, кояш нуры сибелә. Елның иң гүзәл, матур бәйрәмен яз безгә алып килә. Без, ир-атлар, котлыйбыз бүген сезне, саф чиста күңелләрдән. Халыкара хатын-кызлар көне, сигезенче март белән!